Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Кодаму мелис, истяму ки. И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу халық хәтерен саклап келуші татар халық жырлары, ауыл көйләре. Ул жырларның милләтебез өчен әһәмияте һәм күптән түгел Азнакайда узган Зәйнәп Фәрхетдинова исемендәге беренче авыл көе фестивале хакында. Татар моңсыз яши аламыни? Татар күңеленә моң кирәк. Тальяныңны гына сузып җибәр, дәррәү кушылыр аңа моң тирәк. Моң турында сүз кузгалса, күз алдына бөек татар халкының катлаулы да, гыйбрәтле дә язмышы килеп баса. Халкыңның ни өчен моңлы икәнен беләсең килсә, тарихка күз салырга кирәк. Татар халык җырлары, авыл көйләре безнең тарихыбыз ул. Халык җырлары бабаларыбыз тарафыннан калдырылган иң кадерле һәм иң кыйммәтле мирас ул. Милләтебез элек-электән җырга моңга сәләтле халык. Ул җырларда без ерак гасырлар тавышында, бүгенге көннәр әһәңендә ишетәбез. Күп гасырлар элек әле дөньяда беренче китаплар гына түгел, беренче язу усуллары барлыкка килгәнче кешеләр җырлар чыгарган. Шул җыр ритмына башкарыла торган биюләр уйлап тапкан. Халык көйләре үзләреннән үзләре генә тумаган әлбәттә. Аларны кемнәрдер уйлап чыгарган, башлап җырлаган. Димәк, халыкныкы дип аталсалар да, аларны беренчел авторлары бар. Татар халык җырларына сабырлык, эчке кичерешләрне тирән чагылдыру, музыкаль бизәлешләрнең мул булуы хас. Халык җырларының иң борынгы төре йола җырлары. Алар 10нчы йөздә үк билгеле уен җырлары белән тыгыз бәйләнгән. Телдән телгә күчеп, ул җырлар шымара барган һәм бүгенге көнгә кадәр сакланып калган. Җырлар халык иҗатының иң бай өлешен тәшкил итә. Җыр җанны сафландыручы, өметне ныгытучы, рухи көчне байыта торган илаһи бер көч ул. Җырны беренче булып уйлап тапкан кеше мөгаен җыр иҗат иттем дип уйламагандыр да. Ул кышлар сайраган, агай шаулаган, җил искән кебек, табигый итеп үзе дә сизмәстән җырлап җибәргәндер. Халык җырлары кебек, авыл көйләре дә шундый ук тарихи әһәмияткә ия. Алар халык хәтерен, милли гореф-гадәтләрне саклый. Киләсе сюжетыбыз күптән түгел Азнакай шәһәрендә узган Зәйнәп Фәс авыл көе фестивале хакында. Зәйнәп Фәс авыл көе фестивале быел әле беренче тапкыр гына уздырылды. Аның идея авторы, төп оештыручысы Зәйнәп Фәрхетдинова иң беренче эш итеп чараның барлыкка килү тарихын сөйләде. Бу идея әлбәттә фестиваль рәвешендә түгел, конкурс уздыру дигән уйлар бар иде минем 18нче елдан ук инде. Менә шуннан соң күптән түгел генә ниндидер теге осенило дигән нитә кинәт кенә ниндидер бер ялкын нитеп янып китте күңелдә. Авыл көе дигән бер шушы фестивальне башлап җибәрү. Авыл көе инде ул безнең бит инде һәрберебезнең кичкенә чактан ук күңелендә ята торган моңнар. Ул һәрберебезгә якын. Һәм аның темасы да менә гади генә булса да, ул безгә бик якын. Һәрберебезгә таныш. Бигрәк тә авыл җирлегендә үскән балаларга, киләчәккә, безнең яшь буыннарыбызга, безнең алдагы барасы көннәребездә яңгыратыр өчен, чын мәгънәсендә матур итеп, дөрес итеп, халыкчан итеп яңгыратыр өчен җыелган фестивальнең бурычы. Фестивальнең Азнакайда узуы да гаҗәп түгел. Зәйнәп апа Фәрхетдинова үзе дә Азнакай районының Сарлы авылы кызы. Монда безнең сорауларга җавап биргәндә фольклорчылар Азнакайдан юк. Монда барысы да безнең эстрадабызда танылган. Һәм шулай ук әле сәхнәгә аяк басып килүче җырчыларыбыз, яшь җырчыларыбыз белән инде монда шушы халык моңнарын саклап калырга ярдәм иткән һәм башкарган безнең бабалары, аталары дип әйтергә кирәк инде. Мәсәлән, Фәнвәли Әхмәтов чакырылган. Монда иң төп мәгънә халык җырын, авыл көен дөрес мәгънәсендә бозмыйча, дөрес итеп тапшыру. Һәм шуңарга киләчәктә дә ирәнеп, булганын саклап
атлап бару. Фестиваль шунысы белән дә үзенчәлекле. Ул Зәйнәп ханымның туган көндә, аның 55 яшьлек юбилее хөрмәтенә дә уздырылды. Тик бу гүзәл ханымга ул елларны кем бирә? 55 яшь юбилей көннәрендә андый комплиментлар ишетү бик рәхәт. Инде туган көненә туры килде әйе, һәм беренче адымнарын шушы туган көндә башлап җибәрәсе килде. Бу фестивальнең Зәйнәп фестиваль атадык, авыл көйләреннән башка булмый. Башкаручыларыбыз да баянга кушылып, оркестрга кушылып, һәм инде әлбәттә заманча аранжировкаларга да кушылып, үзләренең җырларын, үзләренең матур тавышлары белән, эксклюзив тавышлары белән тәкъдим итәчәкләр. Һәм әлбәттә безнең концертыбыз фестивальнең төп өлеше башланганчы, мин юмористның стендаперлары, финалистлары катнашачак. Алар шулай ук бик тә халыкчан юмор белән чыгыш ясаячак бүген. Менә шуларны яшьләргә һәм инде халыкка тәкъдим итү, күрсәтү һәм инде популярлаштыру бу инде бүгенге көндә алып бара торган эшебезнең төп мәгънәсе. Халык иҗатын белми торып, аның шын тарихын белеп булмый дигән бөек рус язучысы Максим Горький. Әйе, халкыбыз шатлыгын да, сагышын да, тарихи вакыйгаларны да җыр аша белдерә. Татар моңнан яралган дигән сүзләр юкка гына килеп чыкмагандыр. Шулай булмаса, Зиләйлүк, Кара урман, Шахта, Гөлҗамал, Тәфтиләү, Әллүки кебек җырлар тумас иде. Халык җырлары кыйммәтле тарихи мирас булулары белән әһәмиятле. Аларны кадерләү, югалтмау, буыннан буынга тапшыру безнең изге бурычыбыз. Халык җыры шул исәптән авыл көйләре дә халык авазы ул. Аның тойгысы, фикере, музыкаль теле. Кеше үзенең көндәлек тормышында сагыш, кайгыдан арнасы, яки киресенчә, эченә сыймаган шатлыгын, куанычын белдерәсе килсә, җырлап җибәрә. Күптән ишетелгән, күңелендә сакланган, үзенең хис-тойгыларына туры килә торган көйне суза ул. Димәк, ул көйләр каядыр тирәндә, күңел түрендә саклана. Җыр чыннан да халыкның җаны кебек. Телсез милләт булмаган сыман үзенең җыры, музыкасы һәм уен кораллары булмаган халык та чын милләт була алмый. Һәр милләт үзенең халык аваз иҗаты, фольклоры белән дөньяга, башка халыкларга үзен таныта. Туган телнең әһәңен саклау да шул мирас аша тормышка ашырыла. Кешене туганнан алып гомере буена җыр һәм музыка зата бара. Ул иң элек бишек җырларын тыңлап үсә. Алга таба кеше тормышында уен, хезмәт һәм көнкүреш җырлары киңрәк урын ала бара. Баланы тәрбияләүдәге җыр такмаклар аның теле ачылуга, дөньяны тануына зур йогынты ясый. Әйе, җыр кешенең айрылмас юлдашы. Җыр яраткан кеше матурлыкны ярата, нечкә күңелле, мәрхәмәтле була. Ә матурлыкны яраткан кеше бер кайчанда начарлык эшли алмый, башкаларны да ярата белә. Шуңа да балалар күңелендә кечкенәдән җырга мәхәббәт уяту аеруча да мөһим. Эй, каралы күпме кеше җыелган бит монда. Эй! Менә мин үзем Башкортстанның Шараны районы Елгасы аркылыгына без инде Казан радиосын тота торган идек. Илхам абый, Габдулла Рахимкулов, Әлфия апаларны тыңлап үстем мин. Кичкенәдән үк шул халык җырларына, халык моңына гашык булып үстем инде. Инде җырчы булу теләгем Габдулла Рахимкуловның Кайтыгыз торналар дигән җыры ишеткәч туды. Аның үзенә дә әйтеп калдырдым инде мәрхүмнең. Менә алар халык җырларының патшалары инде. Мен дә Илхам абыйны инде татар җыры, татар моңының пәйгамбәре дип үземчә уйлыйм. Габдулла Тукаев шәгъриятта пәйгамбәр булса, Илхам абый җыр моңда ул бөек кешеләр. Бу халык җырларының, халык моңнарының бетмәс төкәнмәс. Аларны халыкка җиткерү җырчыларның бурычы булырга тиеш. Менә яшь буынга нәрсә әйтәсе килә, алар инде шул сикерә торган, кычкыра торган җырлар белән мавыкмасыннар иде. Менә инде дөресен генә әйткәндә, урысча әйткәндә, хотя бы сарман көен, арча көен, алар җиңел көйләр инде җырларга да шуларны җырласыннар иде. Халкыбыз җәүһәрләре, авыл көйләре турында фән абый сыман шәхесләрнең фикерләрен ишетү үзе бер бәхет. Моңлы җегетләр, кызлар бар, ул яшьләр дә бар. Но аларга юл бирмиләр хәзер, өстә менеп утырганнар теге моңсызлар. Менә мин чын мәгънәсендә курыкмыйча әйтәләр. Бик авыр пробиваться итү.
Минем заманда да шулайрак булды ул. Аны инде без алып киттек. Хәзер инде 52 ел мин сәхнәдә һаман жүртәләр менә шулай чакырып инде үземдә күп ни бар теге тәҗрибә тупланган бит инде. Шактый күп Илһам абый белән дә күп йөрдем мин. Аңа тальяннар уйнап йөрдем әле мин. Әлфия апага да баян уйнап җырлатып йөрдем. Уфага килеп баянистлар ширләп киткән. Мин әле укып кына йөри идем җырчылыкка. Ал усак эшләр белән бергә булуым, аларның теге җырларын тыңлап, алардан матур киңәшләр ишетеп үстем инде мин. Менә шулар бөтенесе дә кемгәдер биреп калдырасы килә. Байлык бит инде ул. Безнең халык моңлы җырлар белән бер рәттән такмакларны да үз итә. Татар җыр өлкәсендә баш такмакчыларның берсе Равил абый Галиев. Моңлы җырлар белән бер рәттән әлбәттә безнең халкыбыз ул такмакларны бик ярата. Ул бит моңлы җыр әлбәттә ул да кирәк. Ул кешенең җанын тәрбияли торган. Халкыбыз бит инде тормышаның җиңел булмаган элегелектән. Шуңа күрә ул әлбәттә моңланган, сагышланган. Ләкин бит ул гел сагышка, моңга, кайгыга батып кына яшәмәгән. Алар күңел ачкан халкыбыз, төрле бәйрәмнәре булгананың, кичке уеннар булган, сабан туйлары. Әлбәттә, шул вакытта менә шушы җырлы биюле такмаклар, алар инде мәйданның уртасына чыкканнар. Төрле кызыклы куплетлар белән халкыбыз шулай уйнап көлеп тә ял итә дә белгән. Шуңа күрә такмаклар шулай ук мөһим. Халык җырларын, авыл көйләрен, уен җырларын бөтен нечкәлекләре белән оста һәм матур итеп башкару ул үзе бер сәнгать. Бүгенге көндә әдәби әсәрләрдә генә сакланып калган кичке уеннар халык җырларының бер учагы булып тора. Әле узган гасырда гына да кич белән болыннарда, елга буйларында, клубларда наза уены, йөзек салыш, йылдыз санау кебек түгәрәкле җырлы уеннар киң таралган булган. Заманалар үзгәрү белән бу җырлар, уеннар акрынлап онытылып баралар. Олар белән бергә милләтебез тарихының ниндидер кабатланмас бер бите ябыла сыман. Татар халкының җыр хәзинәсе таң калырлык бай һәм гаҗәеп төрле. Моң безнең күңелебездә. Илһам Шакиров, Хайдар Бегичев, Рафаэль Ильясов, Әлфия Авзалова, Флора Сөләйманова һәм башка бик күп легендар даһи җырчыларыбыз милли моңнарга туры калып, гырыф-гадәтләргә таянып иҗат иткән шәхесләр. Халкыбызның гасырлар буена тупланган милли хәзинәсен киләчәк буынга тапшыруда күп хезмәт куйганалар. Халкыңның лаеклы дәвамчысы булу өчен аның гырыф-гадәтләрен, җыр-моңнарын, әкият дастаннарын, күп гасырлы тарихын, әхлак, тәрбия тәртипләрен белү зарур. Шуңа да әлеге мирасны саклау, киләчәк буынга җиткерүгә җаваплы карарга кирәк. Җырлар бер-берсен тулыландыручы ике өлештән, көйдән һәм шигырьдән тора. Җыр сөйләр өчен түгел, көйләр өчен чыгарыла. Халыкның моңлы, әһәңле, матур көйләре аның тиңдәрсез һәм оста композитор булуы турында сөйләсә, шул көйләрнең нәфис сүзләре аның акыллы һәм талантлы шагыйрь булуын раслый. Шигърият белән музыка гасырлар дәвамында кулга-кул тотышып янәшә атлый. Бүгенге язучылар, шагыйрьләр, композиторлар өчен дә халык авыз иҗаты әсәрләре зур илһам чыганагы булып тора. Заманча эстрада җырларының шишмә башында халык җырлары тора. Бүгенге көндә халык җырларын яңартып, заманча элементлар белән баетып җырлау да киң таралган. Хәзерге вакытта төрле агымнар бар. Сәхнәдә, эстрадада җыр юнәлешләре үзгәрде, альтернатив музыка эстрадада булсын алары да, әмма дә ләкин нигездә тамырда нәрсә ята, ул безнең халкыбызның узын көйләре, моңнары, такмаклары, авыл көйләре. Аларны югалтмас өчен төптән шушы фестиваль, шушы принциплардан чыгып, уйланылып, менә дөньяга туды, менә бүгенге көндә дип әйтсәм, дөрес булыр. Олпат җырчыларыбыз белән бер рәттән фестивальгә яшь буын, эстрада вәкилләре дә чакырылган иде. Мен үз образымда, мен Булат Бәйрәмов, алып баручы, теге классик алып баручы, менә шулай мине бәйрәм алып барырга чакырганнар. Мен бер үзем генә булырга тиешле кеше идем дә, ләкин
Келіп қысыла мұнда. апайым. Мына мұнда көрші ауыл апасы келіп қысыла. Жилет қышытқаны бұлам мен, біз енді бұлад білән вайнлар түсіредірек, шындай түрлі персонажларға киініп, шуңа көре енді міне Зейнеп апа әйтті де енді міне шындай ауыл күйі темасы бұлғаштың, ауыл апасы образында, персонажында шылай концертін алып барыға шақырды. Міне, ол бір қатлы ғабғади бақшасын, ауылын, туған яғын ярата тұрған шындай бұяқларының апасы деп етері кереттік. Бәй апайым деп сөйлеші тұрған. Аранжировка столарының хезмәте халық жырлары югалуга китермиме? Әллә киресенчә, бұрынғы көйләрне яңартып жырлагач, аларны яшьләр дә ишетеп белә башлыймы? Халық көйләрен, халық жырларын кісі әйтмешли современный тілде, демек заманча стильдә, обработкада ул яңарырга тиеш. Чөнки бір кешенең дә элекеге кием белән киенеп йөрис килми, элекеге телефон белән сөйләшәсе килми, элекеге машина йөрис килми, бөтен кеше яңалыкка омтыла, бөтен кешенең яңа гаджет белән йөрис килә, яңа төрле матур киемдә киенеп йөрис килә. Сәнгатьтә, җырда, халык киедә шундый форматта булырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки современный заманча стиль белән эшләгәндә безнең яшьләр төшенчәсе дә, яшьләр дә шуңа әзрәк калынып, халык көйләрендә белеп калырлар, чөнки халык көйләре шул хәлле кызык күңелле. В том плане, гармония ягыннан, интонация якларынан да пентатоника деген лат бар бит инде. Ана шул пентатониканы яңадан үзләштереп, аны заманчага әйләндереп, икенче төрле гармониялар белән үзгәртеп, аны эшләргә була. Без менә аранжировщиклар, җырчылар һәр вакытта да ничектер булса, халык күңелендә нидер бер яңалык белән дә истә калырга тырышабыз. Әмма дә ләкин әзрәк милли төсмерлә сакларга тырышабыз. Ул теге халык нин онтырга ярамый. Әмма дә ләкин аны современный рәвештә дә күрсәтергә була. Жыр кішінің юлдашы, жырсыз кіші қонатсыз қыш дей халық. Халық әйтсе, хақ әйтә. Шыннан да, милләтебез тормышында, тарихында халық жырлары, ауыл көйләре айрушада мөһим урын биләп тора. Оларны саклау, киләчәк буынга тапшыруда алга табада чаралар күрелсен. Авыл көе фестивале сыман яңадан яңа проектлар тормышка ашырылсын иде. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген халык хәтерен саклап килүче татар халык җырлары, авыл көйләре, ул җырларның милләтебез өчен әһәмияте һәм күптән түгел Азнакайда узган Зәйнәп Фәрхетдинова исемендәге беренче авыл көе фестивале хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тонже путмейн. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.